Болыннарда шыңлый күз иртәсе, інжі шыққа урман қиына. Мұңсу қаңғылдашып кейіп қазлар, үшар құшлар юлға жиына. Қойы тұман сарған елға үстін, инішкейін алып қойынына. Көңіллеріні желпіп гармон ойнай, бір бәқітлі парның тойында. Алтын яңғыр болып яфрақ ява. Көз алмаслық урман бойлары, сағыш сала ялғыз йөрәкләргә қаңғыраулы гармон мұңнары. Мұңнар білән үтә җитез көннәр, көн кыскара, төннәр зурая. Ата казда туңып ялгыз башы, бер аяқта басып моңая. Көз мәгънәсе уңыш, шатлык туе, яшьләр туяның билгесе. Урам буйлап җитез атлар чаба, җил фердәтеп килен сөлгесен. Бер шатлыкка 5 моңаю килә. Күтәр гармон яшьләр күңелен, аңласыннар карты яше бергә, җирдә кайгы өстен түгелен. Җиз телләре белән гармон сыгрый. Ялгызлыкка дәва таба алмый. Ялгызларның йөрәк тулы яше. Ул аларга барын таба алмый.